Пошый аллым деген сүздән исем алган пошалым. Түбән, урта, югарысы өчесе бик дус аның. Эх, пошалым чанасыла, җәйләр җитсә арбасы, җырлап үтсәң сизелми дә үч пошалым арасы. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясын яратып караучы тамашачылар. Студиябыз кунаклары, хөрмәтле уенчыларыбыз. Бүген бездә кунакта кемнәр икәнен әлбәттә чамалагансыздыр. Әлбәттә, 3 пошалым авылыннан килгән арчалылар. Әйдәгез әле, үзләре белән якыннанрак танышыйк. Бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган укытучысы Түбән Пошалым авылыннан Равил абый Фатихов алкышлап җибәрик әле безне. Равил абый, сәмсез. Шулай гына безнең икенче уенчыбыз Урта Пошалым авылыннан Илһам әфәнде Закиров. Һәм шулай гына өченче уенчыбыз Югары Пошалым авылы егете Ханиф абый Шакирҗановка да шулай алкышлап куйык әле. Исәннәрмесез егетләр, исәннәрмесез Пошалымнар. Егетләрне бик кагына исәнләшмәдем. Шуннан да татарның асыл егетләре Пошалым авылыннан килгән егетләр бүген бездә кунакта. Башваткыч тапшыруын башлап җибәрәбез. Уенны башлап җибәргәнчә әлбәттә инде мин бүгенге уеныбызның кагыйдәләре һәм тәртибе белән таныштырып үтәрмен сезне. Экраннарга биреләчәк шакмаклар. Шушы шакмакларга 24 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә инде сорауны яңгыратачакмын мин, җавап кирәк булачак сездән. Җавапны яңгыратыр өчен сезгә өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булыр, ярыймы? Һәрбер дөрес җавап өчен сезгә тапшырылачак 1 бал. Инде уеныбызның азагында иң күп бал җыйган уенчыбыз, уеныбызның җиңүчесе булып та таныла. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе һәрбер уенда катнашучыга матур истәлекле бүләкләр әзерләгән. Инде менә уеныбызда җиңүче булган уенчыбызга без инде шулай тәкъдим итәчәкбез супер уен. Супер уенда катнашып, супер сорауга, супер җавап биргән уенчыбыз, әлбәттә инде Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән махсус бүләккә ия булачак. Ул да булса автомобиль. Мөхтәрәм җегетләр, уеныбызны башлап җибәрәбез. Игътибар экраннарга. Сулдан уңга 5-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Үлгү, мисал дигән сүзне тагын башкача ничек атыйлар? Равил әфәнде иң беренчеләрдә булып төймәгә басты. Равил абый, сездән җавап? Үрнәк. Үрнәк. Шуннан да шулай, нәкъ тәдрис алкышлап җибәргәләр Равил абыйга. Үрнәк. Шулай гына җегетләр, беләсездер, безнең инде Арча районында бик матур гына авылда бар. Үрнәк исемле, шулай бит инде. Бу авыл җирлегенә нинди авыллар кергән, әйтеп китегез әле. 3 Пошалым. 3 Пошалым. 3 Пошалым. 3 Пошалым. Күлтәс. Тылангыр, Казанбаш, Казанка, Казанка, Чыпчык, саны китсәң, Бимәр. галәмәт икән бу. Сез үзегез Пошалымнанмы? Түбән Пошалымда туган, Үрнәк авылында яшәп ятам. Яхшы, бик рәхмәт, Илһам абый. Сез Мен өзім Урта Пошалым авылында туганмын. Әйе. Аннан соң 8-нче классны битергәч Казанга киттем. Ну, һәрбер ялны кайтмый калган атнан бигез булгандыр минем. Шуңа күрә авылны сагынып. Хәзер инде 3 елдан бирле авылда җәй буе авылда торам, көзгә хәтле. Яздан кайтам, көзгә хәтле авылда. Хәриф әфәнде, сез? Мин Югары Пошалым авылында туып үстем. Үрнәктә СПТОда укыдык, 8-не битергәч. Аннан соң авылда яшим, хәзер исекендә Казанда эшлим. Җегетләр, сезгә алкышлар. Рәхмәт, чын күңелдән. Уеныбызны алга таба дәвам итик. Чираттагы сорау 7-нче сан булыр. Өстән аска 4 хәрефтән торган сүз. Боланнар семьялыгыннан күшәүче эре хайван. Пошый. Хәниф абый, пошый. Пошалым авылының тарихы чыннан да пошый сүзеннән алынганмы? Тарихы ничегрәк аның? Әйтәләр инде урманнар булган, куй урманнар, анда пошыйлар җөргән. Пошалым сүзе пошый авылым дигән сүздән чыккан дип әйтәләр инде. Равил абый, сез ни әйтерсез бу турыда? Тагы бер фикере бар, ул тирәдә безнең башка халыкларда яшәгән. Шул исәптән Утмурлар да кичкенә генә авылы булган аларның. Утмурча киндер дигән сүз Пошаланы дип атала булса кирәк. Газиз Саттаров дигән университетның
bir галиме пшалым сүзен менә шул утмурт сүзе пшаланы белән дә бәйли. Кичкенә генә халык яшәсә дә, ну аның имны менә бугына вариант дөрес дигән вариант юк безнең авыл исемендә. Ныклап торып исбатланган фикер юк. Яхшы бар. Яхшы, шуннан да менә әле карап торам да, Равил абый, сезнең каршыгызда бик мотор гына үзенчәлегенә күчтәнешләр дә күрәм әле. Менә пошый аланы юкка гына алан дип әйтмәгәнсездер. Аланнан җыйган ниндидер үләннәргә хәтле бар дип карыйм. Менә бу сөт ризыклары. Безнең авыл килене Фираядан, Рәистән, алар инде киленме? Сезнең килен. Авыл килене. Авыл килене. Яхшы. Алар шулай күренекле яшәп яталар бүгенге көндә. Рәис, Фирая, сәлам сезгә. Баршагызга. Булары менә күстәнеш Рузапагыздан, минем Халаҗифет булган. Сезнең Халаҗифеттан. Бакчадан. Яхшы. Монсы үземнән, лично. Монсы үзеннән. Монда нәрсәләр бар менә? Монсы чәй, үлән чәе. Монда инде иман чәй. Ялгышмасам, клиберда күргән. Кипри дип атала, клиберның иманны кызылы. Аннан соң инде мәтрүшкә, карлыган яфрагы, бетнек һәм башка кайбер үләннәр, ансы минем секрет. Менә шундый дару үләннәр монда. Галәмәт. Андый-мондый ширләмим дисәгез, менә шушындагы бөтен күчтәнәчләрнең төреннән дә авыз итәргә кирәк. Каймагы үзе бер файда, шушындагы үләннәре үзе бер файда, монда җиләк-җимеш, монда кыяр, монда помидор. Хәзер көндә авыл хуҗалыгында, авылларда яшәүче хуҗалыкларда бик матур итеп чәчәк үстерергә өйрәнде халык. Чәчәк үстерәләр. Кыяр карбыз гына түгел, башкасын гына түгел. Бу чәчәкләрне инде Арчаның үзендә дә, аннан соң авылларда да, менә шулардан бер кичкенә генә букет, көзге чәчәкләрдән. Бу сезнең үзегезнең бакча букеты. Үзебезнең бакчадан. Күчтәнәчләр өчен, бүләкләр өчен һәм әлбәттә чәчәкләр өчен сезгә 1 балл, Равил абый. Менә мин сезгә күчтәнешкә алып килдем. Тормыш чәчәгем пешереп җибәрде. Аңа кызым да булышкандыр дип беләм. Менә бу сезгә тапшыруга игътибар. Тормыш чәчәгегезнең исеме ничек соң? Нурания ханым. Нурания ханымга. Нурания, тормыш чәчәгем сиңа бу бүләң күчтәнешең өчен бик зур рәхмәт. Сиңа тазалык, тынычлык, кулайлыкларың сызаусыз булсын, безгә тагын бергә күп еллар тигезлектә яшәргә насыйп булсын. Шулай булмыйча. Амин дип куябыз. Нурания ханым, бик зур рәхмәт. Сезнең ярдәм белән 1 балл эшләп алды ул моментальны. Бик зур рәхмәт. Алкышлап җибәрәбез. Монда кадәр бер килгәч, менә бу күчтәнешкә дә тукталып китәргә кирәктер инде ул. Бик матур гына, ялгышмасам, шәк-шәк дип атала. Шулай бит, әйме? Моны үзегез пешердегез. Тормыш иптәшем. Шулай ук тормыш яшәгез. Кызым белән бергәләшеп. Исемнәре ничек? Гөлнур тормыш иптәшем, кызымның исеме Зөбәрҗәт. Гөлнур Зөбәрҗәт. Искиткеч булган бит бу. Менә бер ашап карагач, бер хатлар юллап җибәрәбез әле үзегезгә. Зур рәхмәт, матур күчтәнәшегез өчен. Шулай ук 1 балл. Алга таба дәвам итәбез уеныбызны. Чираттагы сорау. Өстән аска икенче сан 5 хәрефтән торган сүз. Берәүгә ияреп баручы мәгънәсенә ия булган ир-ат исеме. Югары Пышалым авылы җегете бу берәүгә ияреп баручы дигәнне аңлаткан. Бик тә оста иттереп, бик Рәдиф. Иң беренчеләрдән безнең Хәниф әфәнде төймәгә басып җибәрде. Хәниф абый, сезнең җавап? Рәдиф. Радиф Нигъмәтуллин Югары Пышалым авылы җегете. Бик оста куллы. Ул хәзерге көндә имам хатип табылып тора безнең авылыбызда. Мәчетебездә, Аллаһка шөкер, субханалла, Рөстәмгә ел сайын шушы Пышалым чаралары конкурсына Рәдиф чараларны өлгертеп җиткереп тора. Мин инде бу фестивальне күзәтеп кенә баручы түгел, әлбәттә, әйтеп китәргә кирәк, мин бу фестивальнең беренче премия иясе лауреаты да 2010 елда. 2010 елда алкышлап җибәрә торганнар лауреат исемен әйткәч инде. Бик рәхмәт. Менә шушы фестивальдә катнашып, мин инде олы сәхнәгә иң беренче адымнарымны ясадым дип тә әйтергә була. Бик рәхмәт безнең Пышалым чаналары фестиваль конкурсына. Алга таба дәвам итәбез. Уеныбызны сулдан уңга 9нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Фамилиясе кирәк булачак бу кешенең, Татарстанның халык артисты. Иң беренче безнең төймәгә басты Хәниф әфәнде, Хәниф абый. Закиров. Җанында шулай Рөстәм Закиров, сезнең якташыгыз, Урта Пышалым авылы егете Рөстәм Закиров. Ул
Benim 4 yaşım buла. Donun көтерді Пышалымның. Кішкене вақыттан ук сахнага чыгып жырлайдыр енді ол. Аның мен хәтерлим яраткан жыры шофер жыры. Шофер жыры. Анары әтисе бик уста жырлады. Раиф абый. Аның Раиф абый жырлаган шикелле итеп Сәрбиназ дигән җырны, наверное, җырлаучы артистлар да булса 1 или 2 генәдер. Аны җырлый алмыйлар яны. Рөстәм турында мин дә әйтеп китәм. Әйдәгез. Ул мәктәптән соң Үрнәктәге авыл хуҗалыгы училищесында укыды. Ул вакытта мин анда эшлидем, директор булып. Ул анда безнең барлык шундый культура чараларында бик актив катнашадыр. Без аны килгән артистларга да, язучыларга да аның җырлавын күрсәтә идек, мактанадыр идек. Безнең шундый җегетебез бар дип. Аннан соң армиядә хезмәт итеп кайтты. Армиядә хезмәт итеп кайтканнан соң бераз эшләгән вакытта 89 ел ялгышмасам, татар җыры дигән конкурс игълан ителде. Шуннан Күршавыл егете, Югары Пышалым егете. Фәрит Гатауллин дигән җегет аны якасыннан эләктереп, син монда урамда гына җырлап йөрергә тиешле җегет түгел, давай әле менә шушы сахнага менәлсен дип сахнага алып килде уларны. Анда килде дә, ул бөтен халыкны шаккатырып, бөтен татар дөньясын шаккатырып, иң беренче призналды уланда. Ул теге мин артист булдым, мин яхшы җырлыйм дип айрылмады ул халыктан, туган ягыннан. Менә күреп торабыз. Пышалым чаналары дигән нәрсә. Ул бит күпме кешене, күпме яшь җырчыны, җегетләрне, кызларны, улларны Казан сахнасына алып килде. Чыннан да Рөстәм абый турында минемчә бик озаклап сөйләргә мөмкиндер. Сезнең турында, Пышалым турында, Пышалым чаналары турында сөйләргә Рөстәм абыйның үзен бүген кунакка чакырдык. Әйдәгез әле алкышлар белән бергә чакырып каршылыйк Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров үзе. Рөстәм абый, сәлам. Егетләрчә кул биреп исәнләшәгәле. Исән саугана килеп җиттеңме? Менә Пышалымнар бүген бездә кунакта. Шунда да менә тапшырының буласын ишеткәч, инде Пышалымнарны чакырабыз дигәч, үземнең яктан да теге ныклап әзерләндем. Инде менә шу башваткыч конкурсында катнашырга теләк белдергән авылдашларга рәхмәтне белдерәсе килә. Инде үземнең ягыннан шушы Пышалым җирлегендә инде даны безнең күп гасырлардан бирле даны киткән чананы ясатып алып килергә булдык. Ныклап әзерләнгәнең күренә. Әзерләндек. Менә инде монда ТНВ каналына һәм инде башваткыч тапшырып булгач кроссворд та ясадык. Монда инде Пышалым дигән сүз дә кергән, Татарстан, Арча, Арба, Чана дигән сүзләрдә. Галәмәт бу. Идея авторы минеке, инде кроссвордын ясады. Шул ук менә Раул абый әйтеп үттәне, Фәрит абый Гатауллин төзеде бу кроссвордны. Аннан соң инде Рәдиф ясады. Аннан соң инде бу язуларын Татарстан халык артисты Резида Шәрәфиеваның да өлеше керде монда. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Чыннан да Пышалым фестиваленең төп атрибуты безнең матур чаналар. Фестиваль чыннан да тәгаен ничә ел бара, Рөстәм абый? Беренче тапкыр без аны 2004 елда уздырдык. Үзебезнең ул 2010 елга кадәр Пышалым җирлегендә 2010 аннан соң инде 2010 елда, 2012 елда инде район масштабында. Хәзер инде менә 17 ел китте. Алга таба да менә теге мөмкинлек булса, уздырырга дигән исәп бар. Катнашырга теләүчеләр яратып катнашалар. Һәм инде бөтенесе дә канәгать кала. Аллага шөкер. Зур рәхмәт Рөстәм абый шушындый матур бүләк өчен, зур рәхмәт мәгълүмат өчен. Теге җырны да җырлап китсәгез шәп булыр инде. Чын күңелдән. Рәхим итегез. Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Yavruyum diyen sizden isim algan Pışalım Tüben urday uğarısı işisi bik dusanı Yeşi şulay ömür boyu iş Pışalım bir bulu Dostluk buğundan buğunğa Hüsnü güzel jır Pışalım şanasına Şeyler çifte arbası Şırlak üstten sizilmide İş Pışalım parası İş Pışalım parası Ey Pışalım şanasına Şeyler çifte arbası Şırlak üstten sizilmide İş Pışalım parası İş Pışalım parası Pışalımның ıstaları Ulığından oynata
Bizdeki kanetteşler Fışkışırı uyata Süzügen hakkır işke bakır Zamanca yeşiller bizde Bizning yakta kiyevgeşir Bizning yakta kısmiller Şalım şanasına şeyler gitte arbası Şırlap üstten sizilmide İş kuşalım parası İş kuşalım parası Егетләр, ойыныбыз алга таба дәвам итә. Бу сорауга җавап тапкан кешегә 2 балл бирмичә булмас. Шуңа күрә игътибар белән тыңлагыз. Иярнең агач гәүдәсе. Ияр дигәч күз алдына килә торгандыр инде. Бу безнең ат җигүдә кулланыла торган җиһаз. Иярнең шушы әйберсен каен агачының төбеннән туташ итеп тә ясаганнар. Хатын кыз һәм ир ат иярләренең менә бу җиһазы үзгә була. Хәтта рус теленә бу сүз татар теленнән кергән дигән фикер бар, фараз бар. Ат җиккәндә нинди җиһазлар кулланабыз? Санап үтегез әле. Шуннан искә төшә ул. Егән, түшлек, аркалык. Аркалык, түшлек. Менә шушы аркалык, түшлек тирәсендәге җиһаз инде бу. Камыт. Дуга кулланыла. Шуннан менә аркасы тирәсенә дә килеп җиткәч, ыңгырчак бит инде. Ыңгырчакны менә икенче төрле атаганнар. Ыңгырчак сүзенә ошаш ул. Шул чаклы ошаш. Әйдә баспара, Раул абый кемгә басты? Ничек? Арчак. Арчак. Чыннан да шулай. Чыннан да шулай, Раул абый бик дөрес. Арчак дигән җавап. Бу сорауның җавабы. Ат темасына кирип киткәч, авыл җирлегендә яшәүче кешеләр бит инде сез маллар тотасымы дип сорау бәлки урынлы түгелдер, Раул абый инде аның. Сыерны пока тотмыйбыз, семьяда 2 генә булгач, безгә кәҗәләр дә җитә. Кәҗәләр. Аннан соң инде каз, үрдәк, тавык, шундый вак кышлар. Яхшы рәхмәт, Илһам абый. Тавык чыбырсар алам үстерәбез. Сарык бәтияре, үрдәкләр алып, шулар белән, бакча белән, бәрәңгесен, бакчасын барсын да үстерәбез. Эре тирлек белән мавыкмыйсыз дип әйтәсез килә инде. Юк, мен бит кышка китәм. Аннары сезонный булып чыга. Тирлек тутсаң иресен кышка да китеп булмый. Хәнифә абый? Сыер асрайбыз, үгез, бузау, сарыклар. Кешәр сыер асрадык, конечно. Сезнең гаилә ишле мәллә шул чаклы сыер да бар, бузавы да бар, үгезе дә бар. Хәзер инде без тормыш иптәшем, мин кызым, ишебез генә, малайлар Казанда. Дәвам итәбез. Алга таба чираттагы сорау. Үстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Төркиләрнең илаһы. Төркиләрнең илаһы. Безнең иң беренче баста Илһам абый. Илһам абый әйтегез. Тәңре. Чыннан да шулай дөрес. Афәрин, афәрин. Авылда мәчетләр ни хәлдә? Менә инде Рәдиф абыйны сез әйтеп үткәнегез, Имам Хатип булып тора дип. Югары мәчет бар, Түбән Пушанда бар. Аллаһа шөкер, безнең авылда да мәчет бар. Һәр җомга үземдә йөрим. Безнең авылда да мәчет бар. Соңгы елларда 10 ел эшләп килә инде. Мәчетне салуга зур өлеш керткән кеше шушы Казан каласында дәрәҗәле генә эшләрдә эшләгән Хафизов Мусур Накипович, минем авылдаш, минем классташ, он мәчетне салдырды. Мәчеттән башка авыл өчен башка зур эшләгән изгелекләре дә Кубаның, авыл халкы аңа бик рәхмәтле. Мәчетнең мулласы бар, эшли, анда укыталар. Шушы ислам дине нигезләрен һәм инде үзенең намаз, гаетләрдәге намазларның, җомга намазларының хезмәтен башкара мәчет. Рәхмәт Мансурга, рәхмәт авылдашларга. Шулай була күрсен, бик рәхмәт. Уеныбызны алга таба дәвам итәбез, җегетләр. Сулдан уңга 6нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Теге яки бу территорияның өлеше, яки бер районы дип атала инде. Төбәк. Басырга кирәк, Раул абый. Өлгердегез, Раул абый, без кабул иттек. Җавап? Төбәк. Чыннан да шулай, афәрин.
Жігітлер, туған яқларыңызға, туған төбәкләрігізге сәлем юллау нисбәтіннән бірер жыр яңғыратып өтмейсіз ме соңа? Рәхәтләнеп башқарабыз. Илхам абый сен? Ой, шәп булыр. Әйдәле бір матур жырыңны бізге бүләк итәле. Халқымыздың ең мұңлы жырларын бізге яңғыратушы Илхам абый Закиров болды. Әйінді баянда татар мыңы фестивалі лауреаты Булат Шарипов. Рахмет. Илхам абый, матур жыр үшін сізге 1 балл. Бик рахмет. Шираттағы сұрау. Үстен асқа 3-ші сан 5 хәріфтен тұрған сөз. Иқтибар бұл біздің тизейткіш. Қойсы сөз түшіп қалған. Көпір башында көп күрке, көп күркеге керек көп нәрсе? Кірпе. Басырға керек түймеге? Кірпе. Әйе, шынында шулай, түймеге бастық, жауапны қабыл етеміз. Кірпе. Афәрин! Шираттағы сұрауыбыз солдан оңға 10-ші сан 7 хәріфтен тұрған сөз. Документ. Документ, бір документ енді бұл. Шәхіснің қойсы дәулет. Рауль абай, сіздің жауап? Паспорт. Паспорт. Шәхісні белгілеуші шәхси документ, ол да болса паспорт. 2020 елның 27 майында ТССР ұйышу турындағы декретқа қол қойылуға 100 ел толды. Сіз енді бұл турда хабардардыр, шулай бет. Менә бұл вақытларны, бұл елларны сағынасызмы? Нишегерәк болып истә қалған? Менә сөйлелер бет енді элек колхоздан паспортты алып булмый торган иде. Бір қояда жибәрмиләр иде дип сөйлелер. Уны бетергәчтә университетка укырга килдем мин. Паспорт бирделәрме соң инде алар? Юк, паспортсыз гына, абитуриент булып. Абитуриент. Bütün экзаменнарны, 2 математиканы, физиканы 5-ка биреп, керәм дигән вакытта рус теленнән изложениене күбрәк итеп язып җибәргәнмен дә, стилистик хаталар күбрәк булган, икеле куеп, мин керә алмадым. Үтмәдегез. Үтмәдем. Шуннан соң инде кая барырга, нишләргә дип, монда апа белән аптырап, тасма заводына килгән идек. Анда, оказывается, эшкә кергәндә паспорт кирәк. Шуннан паспорт өстәленә кайтып районга кайткан идек. Анда әйтәләр, колхоздан язып кайт диләр. Язып кил. Шуннан колхозга мендек, мәрхүм инде Мөнир абый, урынды мактап булсын, колхоз председателе. Мөнир абый әйтә, миңа шулай справка бирегезләр, миңа паспорт кирәк дигәч, Мөнир абый әйтә, син шикелле таза җегетләр безгә бәрәңге ташырга кирәк. Менә бәрәңге ташыйк, аннары күз күрер дигән көзгендә. Шуннан паспорт булмады. Минем белән бергә менгән Мансур исемле җегет әйтә, мәктәп аркылы китик ди. Әйтәм, мин анда укытучыларның күзенә күренергә уялам, монда ничек барыйм инде мин? Әйдә, киттек, әйдә диде дә ул. Мин Ходай язгандыр шулай. Мәктәп аркылы чыгып киттек, мәктәптә укытучылар 31 август бу. Утынкы светаларын ике куллап чыгып белән. Рафи апа, хәерле кишләр, Рафи апа. Әйтә, әйдә безнең диязрәк математика дәресе бар ди, шуны укытырга алынсын ди. Мөхәммәд Сафар Галиевтан шуны сорады диде инде. Шуннан кергән идем. Мөхәммәд абый әйтә, булырмы соң? Булырмы әйтәм. Шуннан Зафранага шалтыратты да, иртәгә барасың ди. Ярар дидем дә, нинди иртәгә? Әле иртә белән мендек узанда. Мин шул көнне төштем дә, Арчага киттем дә. Исмәгыйль Нурмөхәммәтович дигән Зафраны иде. Шул приказ язып бирде. 1 сентябрь көнне яңа костюм шалбар киеп, галстуктагы укытучы булып эшкә мендем, 18 яшь тулмаган әле. Менә шул паспорт шуны искә төшереп җибәрде. Шул чаклы үзенчә тарих ничә ел хезмәт иттегез шулай укытучы булып? Укытучы булып мин аннан соң мәктәп директоры булып эшләдем, аннан училище директоры булып эшләдем, аннан мәгариф хезмәтендә, аннан соң башка эшләр. Афәрин, Рауль абый. 8 класс бетергәч тә Казанга киттем, туры паспорт алуы башта кыен булды. Уны укырга иттеләр, аннары әни ничектер директор белән, мәрхүм инде Җаһангир абый белән сөйләшеп, авыл советы секретаре Сөмбә апа туры мәрхүмә. Авыр туфраклары җиңел булсын,
Шулар ярдәме белән паспорт алып, аннары училище укырга кирдем мин. Токарлыкка укыдым, аннары бераз эшләдем. Аннан соң төп һөнәрегез төзүче. Нинде строительный заводларда, ЖБКларда, ЖБКларда эшләдем мин. ЖБКларда эшләгәндә авылда кемгә кирәк булды, мин һәрвакыт ярдәм кулымны суздым. Авылда кешеләрне кыюл иттем мин. Авыл халкы, димәк, сезгә бүгенге көндә дә рәхмәтле. Хәниф абый, сездә берничә кәлимә сүз. Сез нинди өлкә кешесе? Шул 8-не бетергәч, училищеда укып, тракторист, машинист белгечлек алдык инде. Армиядан кайткач тракторга утырдым. 10 ел тракторда эшләдем. Аннары колхозда төрле эшләрдә 14-нче елдан бирле хәзер Казанда эшлим. Өстән аска 8-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Җегетләр, бу табышмак. На дисәң бармый, тыр дисәң туктамый, пешән салсаң ашамый. Иң беренче безнең басты Хәниф абый. Шана. Хәниф абый дөрес. Шана. Шана турында инде шактый гына сөйләшенде бүген. Сорап үтим әле, менә бу пышалым шаналары белән бер рәттән арбалар да ясаучылар юкмы үзегездә? Бар, шул турда. Шул рәдифләр ясыйннан, равилләр ясыяны. Элек бик күп иде бүгенге көндә. Хәнифнең әтиләре алар барсы да арба ясаган кешеләр. Менә бит. Алайса әле пышалымны, теге пышалым шанасы гына түгел, пышалым арбалары дигән фестиваль белән дә танытырга мөмкинлек бар икән безнең. Арбасы бик кирәк булмас, ул Уфаллы арбасы дип җирдек инде без аны. Газаплырак була, сөрәп йөрергә. Шана үзе шуа. Шана уңайрак булыр. Яра сорап үтим әле, менә арба шана темасы кузгалып киткәч инде, авылда сабантуйлар үтәме? Ул менә һәрбер авыл сайын үтәме или яки 3 авылга бер сабантуй булып үтәме? Сабантуйлары соңгы шактый еллар инде үрнәк Казансу булынында үткәрелә. Шундый мотор булында, нараты бар, яры бар, суы бар, күпере бар, чишмәсе бар. Бик мотор үтә, үрнәк сабантуе. Күп еллардан да район газетеннән килгән корреспондентлар үрнәктәге үрнәк сабантуй дип зур иттереп репортаж язып бирәләр иде. Шуңа күрә менә ул сабантуйларда халык чын иттереп татарча үзебезчә би, җырлый, уйный, көрәшчеләр дә бик ныклары килә. Шуңа күрә менә безнең сабантуйлар шулай аны оештырды безнең элеккеге авыл советы председателе ул урында Фирая районы. Алмаз Әмиев килеп эшли башлаганнан соң лесхозга ул сабантуйның дәрәҗәсе тагы да нык күтәрелде. Без аның белән бергә алып барадык, ул сабантуйны үткәрәдек. Мин аны күп еллар алып бардым, баш судьясында булып тордым, төрле хәлләр булды. Менә шул сабантуй безнең якта бик күркәм, бик мотор. Яхшы Рауль, бик рәхмәт. Алып баручы булып эшләгәнегез сизелә. Шул чаклы мотор, сөйлисез радио тыңлаган сыман. Рәхмәт үзегезгә. Чираттагы сорау 11-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Шигъри, музыкаль әсәр. Хәниф абый, сезнең җавап? Җыр. Җыр. Афарин! Шунда шулай бер бал. Менә шушы мизгелдә җыр дигән җавапка да тукталгач, әллә сез дә берәрне җырлап бирәсезме бу тапшыруда? Мин үзем җырламыйм. Мин монда пышалым шаналарын 10-нчы елда дипломант булган улым Илдар Шакирҗанов килде. Рөхсәт булса аны чакырыйк. Үзләр җиткән, җәйләр киткән, кошлар җылы якка киткән. Ә мин һаман сине көтәм, чәчәкләрне бүләк итәм. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытмагыда мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытмагыда мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Илдар Шакирҗанов үзенең матур җырларын бүләк итте. Һәм Хәниф абыйның улы булгач, Хәниф абый сиңа бер бал бирмичә булмый инде. Бер бал сезнеке. Рәхмәт. Башваткыч уены алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 12-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Бу шәхеснең фамилиясе кирәк булачак. Игътибар. Арча муниципаль районы башлыгы. Нуриев. Иң беренче безнең темага асты Хәниф абый һәм Хәниф абый җавап.
Нуриев. Нуриев Илшат Ғабділфәрт улы Нуриев. Әфәрин. Алқышлап жібәрі келі. Районның халқының ничек яшәве, әлбәттә, зур дәрәҗәдә бәйле район җитәкчелегенең эшчәнлегенә, иң беренче чиратта беренче җитәкченең эшчәнлегенә. Шуңа күрә бүгенге көндә Арча халкы әйбәт яши икән, әйбәт эшли икән. Ул безнең җитәкчебез Илшат Ғабділфәртовичнең хезмәт нәтиҗәсе. Шуңа күрә аңа рәхмәт, эшендә уңышлар. Алга таба да шулай район үзенең традицияләрен, яхшы традицияләрен дәвам итсен. Менә безнең теләк шул. Арча районы гөрләсен. Гөрләсен. Әфәрин, шулай булсын, амин, шулай булсын. Башваткычыбызның яртысына да килеп җиткәнбез. Кемнән күп бал җигәне турында игълан итеп китим әле мин. 3 бал иясе Илһам абый Закиров. 6 бал иясе Абый Фатыйхов. Әфәрин. Инде беренчелекне әлегә үз кулыннан ышкындырмаган егетебез 9 бал иясе Хәниф абый Шакирҗанов. Молодцы, җегетләр. Уеныбызны алга таба дәвам итәрбез. Сулдан уңга 13-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Ринат Рахматуллин репертуарындагы җырда төшеп калган сүзне белергә кирәк. Язның соңгы көннәрендә хушлашабыз. Нәрсә белән? Шушы тәүге минутларда күзләр тула яшьләр белән дигән сүзләр барында. Мәктәп. Мәктәп. Әфәрин! Авылларда мәктәпләр ни хәлдә? Пышалымда сөйләп үтегез әле. Безнең Югары Пышалым авылында башлангыч мәктәп эшләп килә. Рөстәм Закировка рәхмәт, аларны 12-ка хатлап барып, Татарстанның зур сәхнәсенә алып чыкты безнең балаларыбызны. Яхшы, Урта мәктәп, ягышмасам. Урта Пышалымда, урта мәктәп. Үзегезнең мәктәп елларыгызны сагынасызмы соң барыбер да менә? Ну, хәзер кире мәктәпкә кайтып булмый инде, сагынсаң да. Ансы шулай. Тик шулай да менә классташлар, сыйныфташлар. Классташлар белән без 3 елдан 3 елга очрашу оештырып торабыз, күрешәбез, Аллага шөкер. Сөйләшәбез. Ну, тагын сәлам әйтәсем килә, шу фырсаттан файдаланып безнең укыткан укытучылар инде хәзер бигәс калдылар. Борһанова Гөлҗавар апага кайнар сәламнарымны җибәрәм. Гөлҗавар апа безне карап утыра инде хәзер. Ул карый. Гизатуллина Рафия Нурулловнага, минем класс җитәкчесе, безнең математиканы укытты. Аңа бик күп сәламнарымны һәм үрнәктә яшәүче Гатаров Рифат абыйга. Ул безне физикадан укытты. Бик зур кайнар сәламнар. Кайнар сәламнар сезгә. Исән сау булыгыз. Амин, шулай булсын. Безнең киләсе елга мәктәпне бетергәнгә 50 ел була. Алла бирсә. Мин классташларны колагына салып куям, мыекларына чырын торсыннар. Алла бирсә, киләсе елда без очрашырга тиеш. Алла бирсә, исән сау булып, очрашулар насыйп булсын дип телибез. Булсын дип телибез. Рәхмәт. Чираттагы сорау, өстән аска 17-нче сан 5 хәреф. Ир бала, угыл, улан, тагын нинди сүзләр белән атарга була? Малай. Илһам абый, молодец. Илһам абый сагынып торадыр үзенең йортын. Исенә төште, ахырысы өйдә кемнәр барлыгы, кем дигән вариантны яңгыратып карыйсың? Илһам абый. Малай. Әфәрин, дөрес. Илһам абый, сезнең малайлар бармы гаиләдә? Бар. Улы улым бар. Оныгым бар. Скоро Алла бирсә, тагын оныгыбыз була. Алла бирсә. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Минем 2 улым, 1 кызым бар. Безнең семьяда. Улы малайның 4 улы бар, 4 оныгым бар. Субханалла. Аллага шөкер. Ул 4 улымның 3-се инде өлкәнрәк яшьтә. Алар 3-се дә Татарстан һәм Россия күләмендә билгеле спортсменнар, каратистлар. Берсе чемпион России. Шушы өлкәдә яхшы күрсәткечләр белән бүгенге көндә шөгыльләнүче 3 оныгым бар минем, Аллага шөкер. Субханалла. Афәрин. Инде бер тукталгач, Хәниф абый сездән дә сорыйк. 2 малай. Берсе менә Вилдан. Икенчесе Нияз. Оныклар әлегә? Оныклар кызыбыз гына. Бер кыз онык бар. Булыр киләчәктә Алла бирсә. Алла бирсә. Оныклардан кичкенә кызымның оныгы әле 5 кенә яшьтә. Ул да хәзер каратага кирде инде. Аны өлкән оныгым кичкенә оныкны хәзер инде
үзенең группасына кабул итеп, хәзерлек эшләре алып бара. Раул абый, Арчада 2 кызларым бар. Бик бай икәнсез, оныкларга да, балаларга да. Афәрин, рәхмәт үзегезгә. Рәхмәт үзегезгә. Дәвам итәбез алга таба. Сулдан уңга 21-нче сан 7 хәреф. Хатынга карата ирнең әнисе кем була? Раул абый? Хатын кайнана? Кайнана була. Афәрин, дөрес. Малайлар турында сөйләшкәч, киленнәр турында да сөйләшмәй булмас. Киленнәрегез бармы? Оныклар булгач инде киленсез генә булмагандыр, шулай бит име? Раул абый, сездән башлыйк әле. Бик рәхәтләнеп сөйләргә була. Кайсы яклардан сезнең киленнәр? Ул киленебез Балташ кызы. Балташларга сәлам. Бик матур эшләрегез, бик матур басуларыгыз. Алгатабада шулай булсын, күрше районы безнең. Булмый инде. Менә Балташ егете басып тора. Балташ егете шулай булгач, менә үрнәге монда да бар. Шуңа күрә ул безнең укучы кеше. Балаларны, оныкларны безнең бик матур итеп тәрбияли алды, Аллага шөкер. Алгатабада шулай булсын. Арчадагы бер киленем, ансы Арча районының Урман кырыендагы Каргалы дигән бик матур авылыннан ул киленем. Ансы инде Арчада эшли бу көндә, Арчада яшиләр, анда 2 кыз үстерәбез. Илһам абый, сезнең? Минем бер киленем бар. Бер килен. Бердән бер килен. Бердән бер килен. Сыйыклы килен, яраткан килен. Башта бергә тордык, хәзер алар аерым квартира алып торалар. Укытучы булып эшли, башкалангыч классларны укыта. Менә бит. Киленебез Алсу, бик акыллы, бик булдыклы кыз. Әти-әнисенә сәлам. Шундый матур булдыклы кыз. Кайсы яклардан соң килен? Казанныкы. Казанныкы. Икенчесе булачагы Алла бирсә, Зинландовский ягында. Яшелүзән якларында. Яшелүзәндән Алла бирсә. Медицина классында эшли. Ярар, аңлашылды. Малайларның киленнәрен кайсы яклардан икәнен чамаладык. Үз хатыннарыгыз шулай килен була бит инде. Сезнең хатыннар кайсы яклардан булып чыгайны, Хәниф абый? Минем тормыш иптәшем берәлдән. Минем апам шул берәлгә кияүгә чыккан иде. Әҗәт калдыра торган замана түгел, мин дә алып кайттым инде. Әйбәт булган. Алыш бирешне сез вакытында төгәлләп куйгансыз. Ярар, яхшы булган. Илһам абый, сезнең хәләл җифт кайсы якларныкы? Минем тормыш чәчәге Арчадан. Субханалла. Үзеннән. Арчаның үзеннән, станциядан. Станциядан. Без белән таныштык, монда Казанда эшләгәндә. Ул гомер буе пешекче булып эшләде, повар. Сезнең бик күңелле. Мин шунда заводта эшләдем, шунда тел сөйләшкәндер инде. Ул шагында. Танышып киттек тә. Раул абый, сезнеке? Армиядан кайткач, укытучылыкка урнаштым мин Төрнәле дигән, иске Төрнәле дигән авыл мәктәбенә. Анда физика, математика укыттым. Менә шул авылда укыткан вакытта таныштык, Роза ханым белән. Минем тормыш иптәшем инде. Аларга мәктәп директоры Кәрим апа, Хәбирә исемле тол хатынга квартирага кертте, мин анда торып эшләргә тиешим инде. Ул апаның оказывается кызы бар. Ул эшли Курса мәктәбендә. Курсаларга сәлам. Курса мәктәбеннән эшләгәндә ял көненә кайткач күрештек тә, таныштык та. Шуннан насип булды. Аллага шөкер бергә яшәдек. Шуның белән шул булды. Бик рәхмәтле. 5 бала үстердек. Хәзер инде оныкларны тәрбиялибез, булышабыз. Менә шул үрнәк каласында яшәп ятабыз. Дәвам итәбез алга таба. Чираттагы сорау сулдан уңга 23-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Йорт кошы. Иң беренче басты безнең Хәниф абый өлгеррәк булып чыкты. Хәниф абый? Тавык. Тавык. Афәрин, 1 балл. Сезнеке? Тавык. Üstten aska 18-нче сан. 5 хәрефтән торган сүз. Урылган ашлыкны саклау, киптерү. Иң беренче. Мин басым. Шулаймы? Яхшы. Безнең инде Илһам абый җанланып китте. Илһам абый ындыр. Афәрин, дөрес, 1 балл сезнеке. Ындыр. Ындырда эшләгән вакытлар турында хатирәләрне барлык әле чак кына. Без абысыны җегетләрне төнге сменага эшкә чакыралар. Ашлык кертергә чакыралар. Ындыр табагыннан амбарга. Улырак мужиклар, конечно, сыры булганнар инде. Алар ял итәргә утырсалар, безне иң тузанлы җиргә дәтләндереп җибәрәләр. Әле бу җегетләрнең җилкәсенә 2 капчык салсаң да күтәрәләр дип. Без тегеләр ял итә, без кабанда ташы дирек шул икмәкне. Менә алар хәтердә калганнар. Хәтердә калганнар.
Біздің ауылның ындыр табағы біз өскен уақытта бар еді. Қазір енді ол ындыр табағы әзірек яман сулап тұра, көбірек ұртап шалым, яки болмаса башқа қойда ындырлар ши, шуларда игенді ішкәрттілер. Туры элеваторға алып кетелер. Но біздің ауылның фермері, Минеменекеш, Камил, аның жігіті Илнас, олар енді фермер хужалығын бек матурғын айтып ұйыштырып келелер. Аллаға шүкір. Оларның матурғына ындыр табақлары бар. Ындыр табағы толы бұл мүмкінде икмәк. Оларға сәлем. Давам етеміз. Ойыныбызны үстен осқа 15-ші сан 4 хәрефтен тұрған сөз. Татарстандағы район. Татарстандағы район. Илхам абай жауап. Әтне. Әфәрин, Илхам абай. Бір бал сізнеке шушы мезгілді. 14-ші сан 3 хәреф. Шешеклердегі татлы сыйықша. Рауль абай? Бал. Бал, дұрыс. Хам шуның үшін бір бал сізнеке. Рахмет. Рахмет. Үрші жігіті Айдар, Зайнуллин, көп тұта. Неше баш? 50-сі точно бар енді артық болмаса. Субханалла. Біздің ауылда Рәжәп исемлі ғажап жігіт бар. Оның үз умырталығы да бар, 30-35 баштан тұрған. Ираяқтағы зор-зор умырталықларының да бүтінісінің түп қызметшісі, специалисті шул жігіт Рәжәп. Оңшылар сен Рәжәп ғатабада. Давам етеріміз олға таба. Сұлданыңға 22-ші сан 7 хәріфтен тұрған сөз. Бұ табышмақ. Кішірек кіне күл ішінде дүрлі-дүрлі ұт яна. Оты суны кептірмей, суы отны сөндірмей. Аршы яқларынан Пұшалымға таба қайтқанда ең бірінші ауыл Түбән Мәтеске деген. Міне шушы ауылны өткенде, міне бұл сұр... ең бірінші Рауль абай басып өлгерді. Самавар. Самавар! Әфәрин! Самавар дегеннен айтып кетем әлі, тағы өзі біздің яқның бір жегеті тұрында. Даниял Шакирович. Түбән Мәтеске жігіт өзі. Ол самауырларына қойған кіші шул біздің яқларда. Ол самауырны қазір ел бойындағы самауырғына түгілінде тағы біріні қойды Ирақ түгілгені. Ондан соң әтейсі семілінде тағы бір самауыр өсті. Біздің тері халқы ол самауырларға, Даниялға бек зор рахмәтлі. Даниял абайға сәлем. Сәлем аңа. Елек бізге Хәтнә суы? Суы 9 километр. Елек әбейлер, мен қатырдым әлі аны, кішкене вақытында. Әбейлер шында изгілер шешмәсі деп, шиек кейен тасып суға баралар. Жеу барып, жеу қайталар. Шулай міне, субханалла. Шул орында қазір хәтнә суын скважина ясап, хәтнә суы шығаралар. Біздің ауылда да аны көші қиысыз бертелер енді, қиы бар. Шофер Әдиф Нигматуллин аны қарап, шистартып, мотор еттіріп, тышлап, ясап қойды. Біздің ауылында бейік тәмлі сулы шешмәсі бар, Жәмилә шешмәсі дей бертілі ауыл. Біз бала шақта кел шуның суын шәдірейік. Сап-салқын болса да, ол тамаққа суық тиірмей, нешәптір менә шундай тәмлі, жектір тәмлі ол, солай сыйладыр. Менә ол шешмәні моторлап, мотор етіп ясап қойды Мансур Накипович, Хафизов. Әмін ол қазір менә өздері янындағы Бұйыл біздің анда обелиск ашылды 75 жылдыққа. Бүтін соғышта қатнашқан, хаманда өліп болған кішілерінің исміліклерін тулыландырып, моторлап, жолай мотор етіп ауылдашылар обелиск кішілерділер. Жетектәді бұл үшіне бөгінді Балташта яшап, ятушы әлігі де баяғы сіздің яқта Зülfira ханым, біздің ауыл қызы ол. Оларға ауыл халқы исімінен Шетел ауылдашлар исімінен рахмет, біріншіден, екіншіден сәлем. Барлық сәлемнәліні бір түйінге жинап, бір мотор жыр білінде жеткіріп өтейік әлі бұл сәлемнәліні. Şakırım narın, bildim tırmışımda, işip yazmışımın, tatlıkların sağış yalgınların. Bildim tırmışımda, işip yazmışımın, tatlıkların
Языкларын сағыш ялқыннары. Афарин, Рауль абый! Бик рәхмәт матур җырларыгыз өчен. Шушындый матур җыр өчен, гармун белән дә җырлап биргән өчен 1 балл сезнеке. Дәвам итәбез уеныбызны. Өстән аска 16-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Шушма елгасы буенда урнашкан авыл исеме кирәк булачак. Иң беренче басты безнең Хәниф абый. Хәниф абый, сездән җавап? Апас. Апас, афәрин, дөрес, 1 балл. Дөрес. Шираттагы сорау өстән аска 20-нчы сан 5 хәреф. Башаклы игеннең сабагы. Иң беренче басты безнең Хәниф абый. Хәниф абый. Салам. Салам дигән җавап. Камыл дөрес. 1 балл сезнеке. Шираттагы сорау өстән аска 19-нчы сан 5 хәреф. Син йөрәктә минем арча. Сибгат Хаким сүзләре Сара Садыкова иҗат иткән җырда төшеп калган сүзне табарга кирәк. Игътибар, шигъри юлларны укып китәм. Арча, ямле урман кырлар ягы. Арча данлы Тукай кырлай ягы. Шуңа күрә ничек гөрләп үтә гомер? Арчалылар без бит арчалар. Менә бу ничек дигән сүз урынында бер сүз булырга тиеш. Үз дәрәҗәсен белеп эш итә торган, дәрәҗәсенә кимчилек китерми. Гырур. Гырур дигән җавап. Хәниф абый, һәм әлбәттә ул җавап дөрес, 1 балл сезнеке бит. Солдан уңга 24-нче сан 5 хәреф. Биби Мәмдүдә абыстайның угылы. Тукай. Тукай! Шуна да шулай дөрес. 1 балл сезнеке. Мөхтәрәм катнашучылар, мөхтәрәм телевизор караучылар, нәкъ шушы мизгелдә без инде уеныбызның, бәйгебезнең нәтиҗәсен атап үтәчәкбез бүгенге бәйгебездә. 6 балл иясе Илһам әфәнде үзе. Алкышлап җибәргән Илһам абый Закиров. 10 балл иясе Рауль абый Фатыйгы. 15 балл иясе Хәниф абый Шакирҗанов. Илһам абый, рәхим итегез. Галәмәт булды бу 4-нче сан. Рәхмәт үзеңә, катнашуыңа һәм килүеңә. Алкышлап җибәрик әле. Үземнең авылдашларыма бик күп кайнар сәламнар тапшырам. Барлык туганнарыма һәм Башкириядә яшәүче туганым Рауль белән тормыш иптәше Риммага, таныш-белешләремә барсына да кайнар сәлам таласа булыгыз. Авыртмагыз. Гел бергә дуслар, туганнар булып яшик. Амин, шулай булсын. Рәхмәт үзегезгә, килүегезгә. Рауль абый, бүләк киштәсе сезне көтә шушы мизгелдә. Рәхим итегез. Китте. Әллә. Аха. О, 9-нчы сан. Бу бүләк сезнеке, Рауль абый. Менә шулай. Авылдашларга, түбәм шавым, авылдашларыма үрнәктә яшәүче авылдашларга, башка мине белгән кешеләргә бик зур сәлам. Казандагы туганнарыма, Чаллыда яшәп ятучы апам Нурсия апага һәм Нәсим Җизнигә бик зур сәлам. Ул безнең татар телен тамырларын өйрәнү буенча, аны үстерү буенча бик зур хезмәтләр алып бара, аңа уңышлар. Казанда яшәп ятучы искә алып киткән аныкларыма, кияүмә, кызыма, аннан соң улыма, барлык туганнарга бик зур сәлам. Хәниф абый, менә нәкъ шушы мизгелдә башваткыч тапшыруы Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе сезгә тапшыра менә шушындый бүләкне. Рәхмәт килүегезгә, рәхмәт катнашуыгызга. Бу бүләк сезнеке. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Хәниф абый, бүләк сезнеке. Бу инде сезнең утып калган бүләгегез. Ләкин шушы мизгелдә мин инде тапшыруны алып баручы буларак сезгә супер
уен тәкъдим итәр идем. Рәхмәт. Ширге машинам бар. Шулаймыни? Аллага шөкер. Халык катарсыз йөргә язсын. Амин. Мәкалләргә безнең теш үтми. Дөресен генә әйткәндә. Сез, димәк, баш тартасыз. Һәм әлбәттә, менә шушы бүләкне сез үз кулларыгыз белән алып кайтып китәсез. Пошалым якларына. Афәрин, рәхмәт җегетләр сезгә. Бу алкышлар да сезгә. Авылдашларыма сәлам. Мине таныган, күргән, белгән һәммәсенә дә сәлам. Үземнең туганнарыма, баҗаларыма, балдызларыма, һәммәсенә бик күп сәлам. Исәнлектә күрешергә язсын. Рәхмәт сезгә. Мөхтәрәм тамашачылар, шушы мизгелдә башваткыч тапшыруның бүгенге чыгарылышы тәмам. Бик зур рәхмәт уенчыларга, бик зур рәхмәт җегетләр сезгә. Сездәй җегетләр булганда авыллар гөрләп торачак, районнар гөрләп торачак. Шуңа күрә сау-сәламәт булыгыз, исән-сау яшәгез. Сезнең белән тагын да кабаттан матур-матур тапшыруларда очрашулар насыйп булсын. Авыллар гөрләсен, пошалым чәчәк атсын, арчалар яшәсен. Бик зур рәхмәт сезнең һәммәгезгә дә. Сау булыгыз, исән-сау яшәгез. Башваткыч тапшыруы бүгенгә тәмам.